Үз балалары янәшәсенә әтиәнисез калган ятимнәрне сыендыручы гаиләләр безнең халыкта шөкер аз түгел. Игә илтүче юл тапшыруының чираттагысы шундый гаиләләрнең берсе турында. Игә илтүче юл безне бүген бик матур, тату Шәрәповлар гаиләсенә алып килде. Сирин һәм Йылдыз Шәрәповлар инде безнең татар гавамында таныш гаилә. Алар җирдагыча 5 бала тәрбияләп үстергәннәр. Әссәламу алейкум, ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Ва алейкум ассалам, әлхәмдүлилләh, Аллаһка шөкер. Йылдыз ханым, сез әйтергә яратасыз. Гаилә ул 7 мин булырга тиеш дип, ни өчен? Нишләптер шулай элек-электән калган инде. Ул минем хыял иде. Бала чакта мин бер үзем үстем. Ялгыз. Әни белән әбигә бер кыз. Әни әйтәдер, урлап үзгән камыр шикелле дип теге. Шул бер генә булгангадыр инде. Ул вакытта бит гаиләләр зур. Бергә уйныйбыз да, кирип китәләр иләренә бергә. Мин башта аскай, бер үзе ярый инде дә писи булсаймы. Шуңа минем бөтен хыялым күп балалы, зур гаиләдә яшәү иде. Хыялы чынга ашуының тарихы булайрак. Журналист буларак Йылдыз Сарманга пионерлар йортына килеп төшә. Бір-екі күн қошып жүрдім, журналистім меңе ертіп жібермедіңсен, нәрде білді. Анарсың енді Қозанға, сессияға, ұшарға, институтқа кірген жылдар, оқырға барға тиеші емінде. Аэропортта отырам, журналист білен Дом пионерінің директоры аэропортқа келелер. Башта алып тұрады мен, несеп ол 6 күнде кетерге тиеші бедіне. Шунан соң келді, бәлікеген самолет 410 анда 15 кіне орынлық енді ол. Бұларың акасы битлерді айық екен. Шунан соң Венера ханым енді Дом пионерінің директоры Шеренде алып кет журналистін, неше табыс алып кетті енді. Қалды кешеді сағатына дұрыс қарамағанбыз, вақыт күшкен. Самолет расписаниесін өзгерткен, яңа жылдан соң. Яры енді кассир қыз таныш еді, аңа барып, сұрағаш, неше табылса корреспондент жібәрегенде дегестін. Ол документ анап келіп кетті де енді Йылдызның бір заман аузын елмайып келіп шықты енді. Сирин сен ауыр болайын деді, менің ауырын таптым дей. Сенің алдыңа отырып шашау болды. Шулай деп Йылдыз менің алдыма 45 минут дамында самолетта ұштық. Шыннан танышып кеттігенде Қазанға келген сайын ұшырашадырек, мен районда ішледірем Сарманда. Мәне шуннан башланды біздің танышу. Әнә шулай бәхетле билет Сирин белән Йылдызны кавыштырып та куя. Бер-бер артлы Сәйдәш, Яткәр, Айнур, төпчек уллары Газиз туа. Йылдыз Шәрәпованың шигырьләренең каһарманнары, прототиплары үз балалары, әти-әни үрнәгендә үстек дип балачак хатирәләре белән уртаклашучы Сәйдәш. Іштен қайтқан сайын, ненде болса конфет білен қайта, әтені күтіп тұрасың емін қайтып. Ишікті бенде, бұл әти түгіл мекен тегінде бітінде ескейлерде урам ишігі ашылу иштіліп тұра. Әлі екінші этажға мәне банда ишік ашасы бар. Ләкинде әр бір ишік тауышына әти түгіл мекен бұл, нәсіп қайтты мекен, бүгін киндер бола мекен, я Milky Way теге сундушығы бола мекен деп күтіп тұрасың есен. Сіз енді яңа буын, сіз қызыл белді прәндік күтмәген шулай бит. Газиз, сенің нешігірек менә күңелеңдә кішкене вақытта әтиңне күткен, әнең белән аралашқан, оның әйткән киңәшләре құлақта қалғанмы? Мин төпшек малай, миңа гел булышып тора иделәр. Әти дә, әни дә гел тигез. Минем абыйларым бар. Абыйлар да миңа гел булышып торалар. Сәйдәш ул менә тәрбия дисез бит инде. Ул шушы төп тәрбияче шушы инде. Мин 40 ел хезмәт стажы бар. Иптәшемнең 42 ел име. Biz bala tərbiyələb, idə oturğan ətiyanilər түгел, бәлки нашар ətiyanlərdir дәйімі bir qarağanda. Lakin mənə biz alarını özlərinə, öz idarəyə verdik. Özləri yaşadılar alar, özlərinəcə, özlərinin hatalarında gördülər, şunda özləri düzəltdilər, anlayımı. Bir vaqtlı Seydaş bizning idə yangın bolğan Fıçıqda yaşaganda indi, imi. Seydaş digilərinin bütünüsün nilərinə idə bitindi bağlar, birsindən birisi kişkine kulyavlıqlarını suğa tıktırıp, burunlarını kaplatıp,
алып төшеп киткән. Коткарган. Ул мен коткаручы, мин спасатель Каян коткаручы. белдең соң шулай эшләргә кирәк икән? Мектепте өйрәттеләр инде аны. Мектепте кыштан туздырып бирмәдем мин. Без 14-нче этажда торабыз. Пожар чыккан 8-дә иде. Унда и бугай. Унда 10-нче этажда. 11-12. Шулай итеп, Балаларны алып төшеп киткән. Ул бит инде шулай ук бер батырлык әле. Батырлык. Аннары берсендә шулай тәрәзә ватны ишекләр пыялап тәрәзәләр иде. Ниле пыялалы иде ишекләр. Шуның ниен ватканнар инде булар малайлар сугыш уйнаганнар да инде төртелгәннәр. Берсенең кулыннан кан ага башлаган, жгут салган. Бу безнең әлхәмдүлиллә. Сырканага сезнең Тәрбияче, төп саклаучы, төп коткаручы. Ә көннәрдән бер көнне Йылдыз белән Сирин балалар йортыннан бер кыз алып тәрбияләргә карар кыла. Ул теләк барлыкка килгәчтен иптәшем инде Йылдыз алсак ничек булыр микән дип күңелендә йөрткәндә инде миңа да әйтте. Аннары мин дә каршы килмәдем. Шул элегдә баягы безгә балалар артык булмадылар. Без аларны һәрберсен көтеп алдык. Безгә ул 5 булса да, 10 булса да без аларны үстеребез шикелле бу. Хәзер дә инде Йылдыз белән әзрәк булган икән дип сөйләшәбез инде. Алар бүтән эше җыелып утырганда күңеле безгә шундый рәхәт, киленнәребез Аллага шөкер уңдык. Шул алабыз дип сөйләшкәч, мин ул темага кәлешеп ниткән сөйләшкәндә кызымның күңеле кайтмасын дим инде. Ул безнең кызыбыз, без аны яратабыз. Мин бик рәхмәтле әти-әнигә элеккән өчен шундый зур, матур, тату гаиләгә. Үз гаиләңне корып балаларың тугач, әти-әни кадре тагын да арта ди Шәрәповларның өйләнгән уллары. Гел мин килеп кенә әйтәм инде, сезгә һәйкәл куярга була дип. Дөресе дә шулай, потому что 5 бала үстереп, ул бик авыр һәм бик зур мөгъҗиза дип әйтимез инде. Бик инде теге күп тырыш һәм бөтен яктан да бик тырыш һәм ни булырга, түземле булырга кирәк, сабырлы булырга кирәк. 21 елда килен булып төштем бу гаиләгә. Зур гаиләдә, үзебезнең гаиләдә без икәү генә абый белән. Зур гаиләгә эләгү бик кызыклы, үзенчәлекле. Зур гаилә булгач гел бергә җыелып, күңеллерәк үтә бәйрәмнәр дә. Берәр нинди авырлыклар туры килеп чыкса, гел шалтыратып ярдәм сорарга да кеше бар. Әниләр янында гына торгач, кызыбызны да калдырып китеп була. Икәү генә калырга. Әти-әнигә бик зур рәхмәт. 5 бала үстерү ул бик авыр. Үзебездә беренче бала булгач, әлбәттә бик авыр. Әти-әниемә бик зур рәхмәт. Без бик бәхетле. Siz meni yakın görəsiz, min də sizni yaratam. Tuğanlarını hürmət etəm, dostlar üçün can atam. Ey dostlarım, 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 tuğanlarım. Rəxmətlənib, duyub yaşayım, bu dünyada siz varım. Күп балалы гаиләдә тәрбияләү нәрсәдән гыйбарәт? Иң беренче нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Мин инде һәр вакытта да алар нинди дә булса эшләргә или урамга чыгып киткәндә минем безнең фамилияга тап төшермәгез дип әйтеп чыгарып җибәрәдер. Бер вакытта да кая барасың дип тә сүкмәдем. Нишләп йөрисең буш вакытыңны бушка уздырып дип әйтмәдем. Тегесендә менә мосын да эшләргә кирәк, менә мосын да эшләргә кирәк дип бергә сөйләшеп, менә шулай итеп үзем тәрбияләдем. Конечно, нидә тормышта дөнья булгачтан кайбер кешегә катрак та әйтергә кирәк, ансы да булгалагандыр, гел булмагандыр дип әйтә алмыйм. Ну, яхшылык белән аларга тырыштым. И бүгенге көнне шуның җавабы кайта миңа дип мин инде без шулай дип уйлыйбыз. Һәрбер балада шәхес күрергә индивидуаль, һәрберсенә индивидуаль якын килергә, һәрберсе алар аерым үзе теге, менә теге ни түгел, ниндидер бер татарның татарчасы ничек була әле, төркем түгел инде, һәрберсе үзен күрәсе килә бит инде. Менә шушыны, аннары балалар белән бик гадел булырга кирәк. Алар бик
тиз күрәләр, бик тиз беләләр фальшныймы. Һәм минем шигырьләрдә дә шушыны әйтәм инде мин, чөнки балалар фальшны бик тиз күрәләр алар. Ялганны бик тиз күрәләр. Һәм инде аннарысын, гомумән бөтен нәрсәне үзең аша үткәреп. Алар бит инде 4 малай бер кыз теге кайда песи баласы күтәреп кайттылар име, кайда карга күтәреп кайттылар име. Мин бер кашанда юк димәдем. Берсеннән берсе матур балалар тәрбияләгәнсез. Субханалла, инде кода-кодагыйларыгыз да бар хәзер, киләчәктә дә шулай бергә дус булып, тату булып яшәргә ясын. Хөрмәтле тамашачылар, без бүген сезне Йылдыз һәм Сирин Шәрәповлар гаиләсе белән таныштырдык. Бүгенгә тапшыруыбыз тамам. Киләсе очрашуларга кадәр.